Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. 20 май пәнҗешәмбе иртәсендә һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Яңа көнгә максат итеп куйган һәр эшегез уң булсын. Эфирда сезнең белән мин, Айзилә Батырханова. Истәлекле даталар календарена күз салсак, 20 май бөтен дөнья бал кортлары көне. 2016 елда Словения Республикасы Халыкара умартачылык оешмалары федерациясе бөтен дөнья бал кортлары көнен билгеләү тәкъдиме белән чыгыш ясый. Һәм аны атаклы умартачы Антон Яншы истәлегенә багышлый. Безнең халык уңган булган кешеләрне бал корты белән чагыштыра. Алдагы минутларда без сезгә әнә шундый тырыш, татар телен өйрәнеп, зур сәхнәләрдә татар җырларын башкаручы әрмән егете Аршак Алтунян белән әңгәмә карарга тәкъдим итәбез. Хәбәрчебез Әлфия Хәбибуллина Аршакның иҗат студиясына булып кайтты. Китик без, хыял урларына җитик без. Икәү генә, бары икәү генә, бер бәхетне ике итик без. Карасы күзләремә кара, шушы караштан барсын аңла. Бәхет, шатлык, сөю, куанышлар, алда бит барысы да алда. Аршак, шундый вакытлы килдем мин, әйме, менә сез җыр яздырып бетердегез, хәзер инде сезнең ял вакыты. Бу җырның авторлары кем? Бу җыр Риваль Хисматуллин дигән композитор, җырчы да ул. Әллә кайчанга җыр язып эшләп булмады. Казанда ясадык аранжировка ясап булмады, шул стилистикада, именно Риваль шалтыратты, шул стильдә ишетәсе килә дип җибәрдек Армениягә. Шунда ясадылар аранжировканы, җибәрделәр, яздырабыз. Аршак, әйдә синең туган якларга кайтып килик әле. Син гомумән кая тудың? Тудым мин Грузиядә. Грузиядә район бар шундый. Шул районда әрмәннәр генә тора. Грузиннар да бар инде ул. 6 яшь булганда күчеп кайттык Татарстанга. Миңа 6 яшь булганда күчеп кайттык Дыбяз авылына, Биктау районы, Дыбяз авылдан. Ул авылда бөтенесе татарча сөйләшә бит. Шунда үсеп, укып, өйрәндем, аралашып. Авыр булмадымы? Юк. Менә Грузиядан күчеп кайтканда Татарстанга син рус телен белә идеңме? Юк, әрмәнчә генә сөйләшәм, аралашайм. Әрмәнчәдән күчтең инде татарчага, әйме? Башта татарча өйрәндем, шуннан соң русча. Рус телен өченче тел буларак өйрәндең инде. Авылда татарча белмичә булмый. Анда бөтенесе татарча күбрәк аралаша. Шуңа күрә кем авылда торды, бөтенесе минем абыйлар да, апалар да белә татарча аңлыйлар. Сиңа бит менә шушы балалар, татар балалары арасына кирип китү, татар балалары арасында үз кеше булу өчен дә телне белү кирәк булгандыр, шулай бит? Вообще, кеше кая тора, шул телне белергә тиеш. Үзенә җиңел була, аңларга. Аны кибеткә керәсең или берәр әби килә, русча аңламый. Мин аңа татарча җавап бирәм, икәйтә, аңлатам юлны. Бу көннәрдә бер апа телефон белән тора, күренә бит, аңламый. Сорыйм, әйтәм, что случилось? Татар әбисе. Менә улым, белмим ничек фонарикны сүндергә. Әйтәм, үзем сүндерәм бир. Аңлаттым, менә монда керәсең, менә монда басасың. Все. То есть кеше аңламый русча. Может, сорагандыр кемнәндер, беркем аңламаган аны. Шулай була бит. Шуңа күрә торган җирдә җирнең телен белергә тиеш кеше. Аршак, менә Дыбяз ул инде татар авылы. Син нинди телдә укыдың? Татарчамы, русчамы? Татарчада өйрәндек, русчада. Анда сыйныфта бар бит русский литература дип рус телдә бар, бөтен әйберне. Бөтен дәресләрдә татарча сөйләшәбез. Математиканы нинди телдә укыдың? Математиканы без санадык татарча. Рәхәтләнеп татарча. Рәхәтләнеп 5-кә 5, 25 дип. Менә шуннан аңлашыла инде нинди телдә укыганыгыз. Аршак, менә дәрес хәзерләгәндә шул ук математиканы әти-әниннәр сиңа булышкандыр бит инде, әйме? Алар сиңа аны әрмәнчә аңлата идеме?
Әйе, әрмәнчә дә, русча да. Мин русча да чиста белә. Чөнки ул рус телендә рисование, бөтен ниләрне ул миңа булышты. Авылда яшәү нәрсәсе аның минемчә рәхәт. Бөтен классташлар бер-берсе белән аралашып, булышып, безгә бит бирәйләр бер китап 3 кешегә. Башта берсе укый, икенчесенә бирә, икенчесе укымый, беренче укыган кеше сөйли. Шулай аралашып, бер-берсенә булышып укыдык. Мәктәпне бетергәч, кая нинди белем алдың? Мин мәктәпне бетергәч, уйламыйча сразу килдем Казан музыкаль көллиятенә, Клара Крамна Хайрудинова классына. Сразу мин уйламадым, кая барырга, юрист булыргамы кем. То есть сразу белә идек, мин музыкальныйга барам. Шулай сразу укыдым музыкаль училищеда, училище идеале ул. Шул көллиятны бетергәч, консерваторияга барам дип уйладым. Клара Крамна әйтә, не мучай себя. Тип не твое. Но мин яратмыйм опера. Нигәдер. Минем өчен гел халык җыры һәм эстрада. Нигәдер опера яратмыйм. И кеше яратмаган эшне эшләмәскә тиеш ул. И бүгенге көндә мин халык җырларына шулай ук Шамил Ахмаҗанов белән өйрәнәбез. Вагапов фестивален шунда катнаштым. И рәхмәтләремне әйтәсе килә, рәхмәтләремне әйтәм Клара Крамнага, Шамил абыйга. Ул бүгенге көндә соран миңа әйтәләр, кил, безгә өйрәнәбез, булышабыз. Менә сез шундый зур укытучыда, зур педагогта Клара Хайретдиновада укыгансыз, әйме? Ул укыганда сезнең репертуары ничек төзелә иде? Ул сезгә әрмән җырларын җырлата идеме? Менә экзаменнар вакытында нинди җырлар җырлый идегез? Biz экзамен вакытында безнең бит регламент дип әйбер бар, именно. Но ул әйтә, син әрмән җырларына ничектер икенче төрле җырлыйсың. И әйтә иде, теләгең булса, ала алабыз. Но безнең вообще нидә экзаменнарда четко әйтә иде, менә бу җырны җырлыйсың, менә болай җырлыйсың, лишний мелизматика ярамый. Клара Крамна ул бит бигрәк не жесткий. И мин ул вакытта үпкәли идем, әзгенә әйтәм, но хәзер аңлыйм, дөрес ул. И бүгенге көндә җырлаганда әйтәм, молодец, әйтәм, юк инде. Әйтәм, надо жестко, максимум. И шулай ук безнең Шамил Ахмаҗанов миңа иң халык җырларны бирә иде. Син җырлый аласың, син молодец, булдырасың. Оныт, син әрмән түгел, син татар. Всё. Борынның гына әрмәне кеди, син татар. Всё, җырлыйсың, китте. И шундый авыр җырларны бирә иде ул. Шуңа күрә, может, бүгенге көндә мин җырлыйм, теләк бар шул авыр җырларны. Теге җиңгеләрне бирмиделәр алар. Синең исемең Аршак. Ул нәрсә дигәнне аңлата? Безнең шундый падишах булган. Аршак исемдәге. Һәм инде минем исемне куйганнар, Дәватине шулай дип йөрткәннәр. Дәватинең исемен миңа кушканнар. Син бит инде өйләнгән кеше, әйме? Хатының Гөлназ, ялгышмасам. Әйе. Синең өчен менә татар кызына өйләнү ул принцип идеме? Яки ул мәхәббәттән шулай килеп чыктымы? Кеше булырга тиеш. Минем өчен иң мөһиме тату яшәргә. Менә мин тагын беләм, Гөлназ синең әти-әниең белән әрмән телендә сөйләшә.
Әйе, дөрес беләсез. Ничек Гөлназ әрмән телен өйрәнергә булды? Ул бит инде аны синең белән танышканчы, яши башлаганчы ул телне белмәгәндер. Ул үзе аңлады. Әрмән гаиләсенә килгәч, тел белергә тиеш кеше. Чөнки белмәсә үзенә читен була. Син бит инде Гөлназның әти-әнисе белән татарча сөйләшәсеңдер. Татарча сөйләшәбез, дәванисе белән әрмәчә дә сөйләшәбез, исәнләшәбез. Безнең әйтәм бит, Аллаһка шөкер, тату гына яшибез. Безнең өчен юк бәйрәм кемнеке. Без бөтен бәйрәмне бергә уздырабыз. Шалтыратып хәлләрне беләбез. Синең кичкенә улың Артур нинди телдә сөйләшә? Пока сөйләшмәй, үз телендә сөйләшә. Кытайча аңламыйбыз без аны. Аның эмоциональ гына аңлыйбыз без аны, но сөйләшә ала бирсә сөйләшә башлагач, минимум 3 тел белергә тиеш ул. Нинди телләр инде ул? Әрмән теле, татар теле, рус теле, 3 тел минимум. Һәм дә инде инглиш теле белергә тиеш ул. Кытайча да белсен. Татарстанда әрмәннәрнең оешмасы бармы? Бар. Дом дружбы народов та безнең Павлёхинда. Мен шул оешмада 10 ел молодежный ассамблеяда җитәкчесе идем. Вот хәзер инде студия ачтык дус малай белән, ничек күрәсез, Илфат белән. Вот, шунда уже җырлар яздырабыз, үз проектларыбызны ясарга дип тырышабыз. Синең шундый проектың бар әйме? Әрмән артистларын Рәсәйгә алып килеп, безнең Рәсәй тамашачысын алар белән таныштырасың. Бу проектың менә ничек килеп чыкты шулай? Әйе, шундый проект бар. Без как раз 14-15 елларда шалтыратып дус малай әйтә, менә җырчылар Россиягә чыгарга телиләр. Чыгарабызмы дип. Чөнки безнең шәһәрләрдә танышлар бар, бөтенләй шул община буенча. Әйтәм, нигә чыкмаска, давай чыгып карыйбыз. Казанга килдек, аншлаг иде. Чөнки Казанда әрмәннәр шулай күп яшиме? Казанда юк, күп түгел. Именно Казанда 4000 әрмән. Бөтен Татарстанда 8-10 официально. Ну, җыела, безгә күп кеше кирәкме бит, заллар да зур юк. Берәр көн куеп, бөтен шәһәрләрдә йөрибез. Җыела халык, чөнки ул концертларга килеп сагыналар бит. Бөтенесе кайта алмый Армениягә. Кемнең билетларга, кемнең акчасы җитми, например, әйме? Кемдер кайта 2-3 ел бергә, кемнең эш монда, гаилә монда. Шуңа күрә кешенең күзләреннән күренә ничек сагынганнар, именно һәм даже кайтсаң да Армениягә концертка бармыйсың, туганнарыңа барасың да тиз генә кайтасың. Ә монда концерт үзе килә. Шуңа күрә кеше йөри. Аршак, менә син әрмән халык җырларын татарча җырламыйсыңмы татар телендә? Музыкасы көе әрмәннеке, сүзләрен татарчага әйләндереп. Әлегә юк. Андый теләгең дә юкмы? Теләк бар. Аны бит грамотно ясарга кирәк бөтен әйберне. Ну, теләк бар ясарга шундый. Чөнки халык җырлары матур бит ул. Аны чыгарырга тиеш кеше. Без чыгармасак кем чыгарсын? Чөнки мин татар җырларын Армениядә җырлаган бар, кеше ишетә. Ничек кабул итә татар җырларын әрмәннәр? Кызык аларга, чөнки монда пентатоника, бездә икенче төрле нәйме, ладлар. Аларга кызык бик. Аларга кызык. Мин монда ошол аранжировканы, менә бу җырны ясаганда, ул аранжировщик безнең утырып бөтен җырларны тыңлады. Эстрада, халык җырларын тыңлады. Чөнки ул әйтә, миңа белергә кирәк. Инструменталны татар җырларын тыңлады. Безнең тамашачыларга, безне экран артында карап утыручы тамашачыларыбызга нинди теләкләр, нинди фикерләр җиткерер идең? Авырмасыннар. Бер-берсен хөрмәт итсеннәр. Яратып, тату яшәргә насыйп булсын. Һәм теләк нинди
туган телне сакларга кирәк, халык җырларын тыңларга кирәк, тыңлатырга кирәк балаларга. Эстрада ул килә китә, халык җырларына, туган телне сакларга кирәк. Бик зур рәхмәт, Аршак, әңгәмәгез өчен. Инде киләсе очрашулар алда бирсә, концерт залларында булыр, һәм инде рәхәтләнеп синең шәхси сольный концертларыңны карарбыз. Бик зур рәхмәт, Әлшә апам. Тапшыруыбызны Фәнис Яруллинның канатлы сүзләре белән тәмамлыйбыз. Дуамал да, тапкыр да, җыр да син яшьлек. Кызулыгың, дуамаллыгың аркасында аяк акыл белән эшләп булмастай эшләр башкарып ташлыйсың. Йыгыласың, еламыйсың. Яшьлек гомернең җыры. Һәр кем шушы җырны мөмкин кадәр матуррак башкарырга тырыша. Җырланасы җырларыгыз матур булсын дигән теләктә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.